Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, ноябрьнең тагын бер ямьле киче белән сезне Саба дулкыннары телевидениесенең чираттагы җомга көн чыгарылышын карарга чакырабыз. Бүген игътибарыгызга яңалыклар белән атна информацион программасы студияда Гөлназ Гатауллина һәм кыскача кайбер темалар турында. Аларның төп бурычы иминлекне саклау. Бу атнада Ичке эшләр бүлеге хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләде. Республикада балалар һәм яшүсмерләр өчен нәшер ителүче төрле журнал вәкилләре һәм яшүсмерләрнең Алма төркеме мәктәп укучылары белән очрашты. Республика муниципаль районнары башлыклары бильярдта көч сынашты. Бу атнада Саба муниципаль район советының чираттагы утырышы булып үтте. Аның көн тәртибенә 5 мәсьәлә куелган иде. Утырышны район башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов алып барды. Депутатлар 5 мәсьәлә буенча карар кабул итте. Алар беренче укылышта 2026 һәм 2027-28 елларның планчырына Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы бюджеты, Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы башкарма комитеты структурасын раслау турында, район советының даими комиссияләрен төзү һәм составларын раслау, Саба районы территориаль сайлау комиссиясе составына билгеләп кую өчен кандидатура тәкъдим итү һәм район советының Татарстан Республикасы Саба муниципаль районында муниципаль хезмәт вазифалары турындагы карарына үзгәрешләр кертү турындагы проектлар иде. Һәр мәсьәлә буенча җаваплы җитәкчеләр чыгыш ясады. Алар һәр вакыт иминлек сагында. 10 ноябрьдә Россия Федерациясе Ичке эшләр системасында эшләүчеләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Саба районы Ичке эшләр бүлегендә бәйрәмне зур дулкынлану һәм нәтиҗәле эшләре белән каршы алды. Беренчедән, алар еллык эшләренә бер кат нәтиҗә ясасалар, икенчедән, башкарган эшләренең нәтиҗәсе белән куанып, җәмгыятькә игелекле хезмәт кылулары белән горурлана. Һәр хезмәт елы халык иминлеген саклаучылар өчен үзенең авыр булуы һәм катлаулылыгы белән уелып кала. Чөнки һәр кылынган җинаять өчен алар үз намуслары белән җавап тота. Җинаятьне ачу, тыныч яшәүне тәэмин итү алар өчен олы бурыч. Район Ичке эшләр бүлегеннән алынган мәгълүматларга караганда, агымдагы елның 9 аенда районда 112 җинаять теркәлгән. Узган ел белән чагыштырганда сан 13,1%-ка арткан. Аерым алганда урлашу фактлары күрсәткечләре үскән. Шул исәптән банк счетларыннан акча урлау очраклары да теркәлгән. Мошенниклык гамәлләре саны, бигрәк тә IT-технологияләр ярдәмендә кылынган җинаятьләр санының артуы күзәтелә. Ә менә аерым шәхескә карата кылынган җинаятьләр кимегән. Әйтелгән вакытка 17 шундый җинаять ачыкланган һәм алар барысы да ачылган. Уңай күрсәткеч булып районда 9 ай эчендә авыр җинаятьләрнең хулиганлык, автомототранспорт урлау гамәлләренең кылынмавы тора. Гомумән әйтелгән чорда барлыгы 40 җинаять эше тикшерелгән. Машина йөртүчеләр тарафыннан 11 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Шуларда 13 кеше, 2 бала зыян күргән, 3 кеше һәлак булган. Һөнәри бәйрәмнәре дә иминлек сагында торучыларның һәр вакыт хезмәт сафында үтә. Котлауларны алар җитәкчеләре, полиция подполковнигы Фәрит Гатауллиннан, район башлыгы Рәис Миннехановтан, суд, прокуратура вәкилләреннән кабул итте. Безнең бүгенге көндә видеоконференция булып узды. Рәис Республики Миннеханов Рөстәм Нургалиев исеменнән, һәм дә инде безнең министр исеменнән, Татарстанның үзем исеменнән бүгенге көндә минут сайын шалтыратып торалар, руководителләр, предприятие учреждениелары, военком катлап китте, шул ук Следственный комитет җитәкчесе катлап китте. Һәрберегездән шушы безнең профессиональ бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Сезгә саулык, сәламәтлек, семья бәхете. Һәм дә инде бергә матур итеп, күп еллар буе матур итеп эшләргә язсын. Бүгенге көндәге безнең полиция нинди генә органнар булмасын, нинди генә предприятие учреждениеләр булмасын. Siz birden kengәшеп эшләп барасыз, һәм инде райондагы булган хезмәтегез, ул сезнең шушы бердәмлек һәм инде вакытында профилактика эше белән эшләү. Инде белгәнчә, беренчедән сез башладыгыз шул профилактика эшләре белән республика буенча. Нәтиҗәсе менә бүгенге көндәге сезнең уңышларыгыз. Киләчәктә шулай сезгә уңышлар эшләрегездә бу эшләрегезне башлаган эшләрегезне дәвам итәргә. Сезгә бөтен зур эшләрегез өчен бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә уңышлар сезгә. Һәм инде сезнең уңышларыгыз безнең уңышлар. Мин һәр вакыт әйтәм, полиция, прокуратура һәм суд дөрес итеп эшләп бармаса, районда бер вакытны тәртип булмый. Шуның өчен бөтен районның зур нәтиҗәләре ул сезнең хезмәтегез.
Һөнәри бәйрәм уңайыннан һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен шушы системада эшләүче 3 хезмәткәр Россия Эчке эшләр министрлыгының 1-нче, 2-нче, 3-нче дәрәҗәдәге медаленә, бер хезмәткәр Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгы фәрманы белән полиция отличнигы күкрәк билгесенә, 6 хезмәткәр район эчке эшләр бүлеге җитәкчесенең рәхмәтенә, тагын 3-се Саба муниципаль районы башлыгы рәхмәт хатларына ия булды. Фәридә Рәхимова хокук органнарында 2017 елдан эшли. Бүгенге көндә эчке эшләр бүлегенең өлкән тикшерүчесе вазифасын башкара. Бәйрәм көнне ул район эчке эшләр бүлеге җитәкчесенең рәхмәте белән бүләкләнде. Бүгенге көндә иң актуаль тема ул безнең мошенничество инде. Ул хәзер бигрәк тә теге ICT мошенничество дип атала, интернет мошенничестволар халыкка җиткереп торасың, алар һаман шул мошенниклар галәгеп торалар. Бүгенге көндә без шул мошенничестволар белән, тяжкий вредлар белән кешегә килгән эшлибез. Аннары ДТПлар бар инде безнең кызганычка каршы. Аларны ачабыз, дөрес иттереп судка җибәрергә тырышабыз. Безнең халык бик ышанучан. Аларга шалтыраталар, без электроэнергия станциясыннан анда, без бүтән службадан полиция булып та представлять итәләр, ФСБшниклар булып представлять итәләр. Алар инде ышанып, аларга килгән кодларны әйтәләр. И күп мошенничество безнең госуслуги аша эшләнә хәзерге заманда. Шул аларга тоже сообщение килә дә инде, алар шул кодларны әйтәләр. Иң беренче чиратта халыкка нәрсә әйтәсе килә, менә кодлар килә бит инде. Әйткәнче шалтыратырга кирәк полициягә. 17 елга якын гомерен әлеге хезмәткә багышлаган полиция майоры Ришат Назиров та бу көнне хезмәттәге уңышлары өчен Татарстан буенча Эчке эшләр министрлыгының почет грамотасы белән бүләкләнде. Бүгенге көндә ул участок вәкаләтлеләре җитәкчесе. Аның кул астында 13 хезмәткәр эшли. Участковый уполномоченныйларның инде безнең төп эшебез булып тора ул профилактика, преступление административных правонарушений, булган җинаятьләрне ачу һәм аны булдырмау өстендә эшләү, халыкның безгә мөрәҗәгать итә алмый торган личный вопрослары, ул вопросларга ярдәм, административ правонарушениеләрне булдырмау өстендә эшлибез. Безнең участковый уполномоченныйлар белән тагын инде утыру белән яна очраклары, кешегә инцидентлы побои итеп йөртәбезне, шундый җинаятьләр ачыла, урлау фактлары булгалый, рульдә исерек ишергән водительләрне тоту, аларның повторный йөрүчеләре бар бит инде, безнең повторны зарылым исерек ишергән өчен кеше 264 прим. 1 статьясы буенча уголовный эш кузгатыла. Ашны преступлениеләр безнең халык арасында кылына бүгенге көндә. Елдан ел шунысы әйбәт, безнең мондый җинаятьләр кимү ягында. Бу безне бик тәгән куандыра. Коллектив 70-кә якын хезмәткәрне берләштерә һәм аларның һәр кайсы үз вазифасын зур җаваплылык белән башкара. Чөнки ил алдында биргән антларына алар тугры калырга һәм иминлекне сакларга тиешләр. Вакытлы матбугатның яшәешен киләчәктә китап укучы буынның саклануын язучылар, журналистлар кайгыртырга тырыша. Балалар, әти-әниләр белән төрле очрашулар, тематик кичәләр оештырыла. Узган атнада Саба район мәдәният йортында Салават күпере, Сабантуй, сәхнә журналлары вәкилләре һәм яшүсмерләрнең Алма төркеме мәктәп укучылары белән очрашты. Очрашу көнендә Саба район мәдәният йортында балачак һәм матурлык бәйрәме атмосферасы хөкем сөрде. Мәктәп укучыларын ишектән керүгә үк ачык йөз, тәмле сүз белән Салават күпере, Сабантуй, сәхнә журналларында эшләүче хезмәткәрләр каршы алдылар. Үзләре нәшер итә торган журналлар, китап күргәзмәсе белән таныштырдылар. Оештыручылар әлеге очрашуны матурлык бәйрәме дип игълан иттеләр. Сабада шуннан да бик зур бәйрәм, ул балалар өчен матурлык бәйрәме. Менә без Татмедиянең 3 журналы берләштерәбез филиал. Ул балалар бакчалары өчен Салават күпере, башлангычлар өчен Сабантуй һәм өлкән сыйныфлар өчен сәхнә мәдәният журналы бергә берләшеп, алар бер филиалда Татмедия карамагында эшлиләр. Шундый бәйрәм оештырырга булдык. Безнең Салават күпере журналы каршында Салаватиклар дигән ансамблебез бар. Ул ансамбль бөтен Россия буенча бик популяр. 10 миллионга кадәр карау бар бу ансамбльне. Һәм тагын менә Сабантуй журналы каршында Алмалар дигән яңа иҗат төркеме, иҗатчылар төркеме эшли башлады. Бүген без Сабага шул алмалар алып кайттык. Алмалар белән кайттык. Мошеннан да матурлык бәйрәме оештырырга исәп. Мин бу хакта Саба районының хакимият башлыгы Рәис Нургали улына әйткәч, ул бик тиләп риза булды. Рәхмәт аңа һәм аның командасына. Менә бик матур бәйрәм алар оештырдылар. Һәм мөмкин булганча бүгенге көндә безнең икътисадта Аллага шөкер әйтә. Бу
Türlü ıгы-зыгылар, ұрышлар баруға қарамастан, барбір біздің Татарстанда хәлләр чагыштырмаша әле әйбәт. Ләкин менә әхлак тимесе, тәрбия тимесе, моторлык турындагы тема артта калмасын, төшеп калмасын, башка темалар алгарак чыккан заманда бу хакта да онытмыйк дип йөрү һәм шул тәрбия. Балалар безнең киләчәгебез. Алар бүген бала, иртәгә яшәп соңгы була, иртәгә зур егет, зур кыз булалар. Шуңа күрә менә бөтен максат бергәләп шушы безнең журналлар белән шу балаларны матур итеп тәрбияләргә. Сабантуй балалар журналы кошында булдырылган алма яшүсмерләр төркемен балалар яратып кабул иттеләр. Татарстан Республикасы рәисе кошында татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү комиссиясе ярдәмендә 2024 елда оешкан төркем бик актив эшчәнлек алып бара. Алар өчен махсус җырлар языла, клиплар төшерелә һәм алар күп караулар җыя. Саба сәхнәсендә дә алар үзләренең бар осталыкларын күрсәттеләр. Иң матур җырларны башкардылар. Баштан мин Казан филармониясының эләгер өчен кастинг үттем һәм аннан безне Салаватик төркеменә алдылар. Без 2 ел Салаватик төркеменнән төркеме булып йөрдек, концертлар куйдык, җырладык әлбәттә. Инде безнең төп максатыбыз ул татар телен үстерергә һәм без инде үсеп җиттек һәм бездән яңа төркем ясадылар. Менә без ишәү җырлап йөрибез. Biz bütünü bir tezi tobalabız, biz тату, бердәм сәхнәдә яшибез. Башта без төсен сайлыйбыз, нинди төс туры килә икән шул җырга. Һәм аннан соң инде китә образлар җыябыз. Менә бу Казан кайнап торадан образ бик матур алсу төстә. Без киңәшләшеп җыябыз образларны. Теге елны без стилист белән йөрдек. Хәзер инде без үзебез җыябыз, стилистсыз. Башта без мәктәпләрдә чыгыш ясадык, менә узган яз көне. Һәм хәзер инде районнарда зур чыгышлар ясарга телибез. Бәйрәмгә килүче балаларның күбесе әлеге журналлар белән кечкенәдән үк таныш. Бәйрәм барышында аларга язылучылар арасында лотерея уены да үткәрелде. Һәм киләчәктә бу балаларны татар матбугатын укучылар буыны итеп күрү максатына ирешү өчен мондый җанлы очрашулар бик тә кирәк. Агымдагы елның 16 октябрендә Татарстан Республикасында конструктив диалог чаралар комплексы башланып китте. Ул балалар һәм яшүсмерләр арасында экстремизм һәм терроризм идеологиясын профилактикалауны максат итеп куя. Конструктив диалог республикабызның 12 районында үтә һәм 12 ноябрь көнне ул Саба районында оештырылды. Аны әзерләүчеләр Саба аграр көллияте, Саба урта мәктәбендә укучылар һәм укытучылар белән очраштылар. Балалар, яшүсмерләр, өлкәннәр өчен төрле форматта үткәрелгән очрашуда цифрлы гигиена, деструктив агымнарга вербовкалауга каршы туру, депрессив, суицидаль күренешләрне кисәтү һәм башкалар турында бик актуаль мәгълүматлар бирелде. Тулырак киләсе чыгарылышта сөйләрбез. Бүген 10-нчы тапкыр дөнья күләм татарча диктант акциясе башланды. Ул быел 3 көн дәвам итәчәк, 14-ннән алып 16 ноябрьгә кадәр. Беренче көнендә Татарстан һәм Башкортстан республикаларында яшәүчеләр бу акциядә катнашты. Иртәгә һәм берсе көнгә Россия төбәкләрендә һәм чит илдә яшәүче милләттәшләребез татарча диктант язуда катнашачак. Акциядә офлайн һәм онлайн форматта катнашырга мөмкин. Сабалылар да бүген үзләрен сынады. Ул берничә мәйданчыкта оештырылды. Бу хакта киләсе тапшыруыбызда тулырак сөйләрбез. Одна информацион программасы чыгарылышының икенче өлешендә спорт яңалыклары турында сөйләрбез. Соңгы көннәрдә район спорт дөньясында кайнады. Саба таңнары газетасы призына милли көрәш буенча үтә торган шәхси команда район чемпионаты ноябрь аенда районыбызның иң көчле көрәшчеләрен очраштыра. Быел 63-нче тапкыр үтә торган чемпионатта 115 көрәшче бил алышты. Узган шимбәдә үткән көрәш турнирыннан репортаж тәкъдим итәбез. Саба таңнары газетасы призына көрәш ярышы Саба спорт комплексында үтте. Иртәнге сәгатьләрдә үк көрәшчеләр җыела башлады. Бер-берсе белән күрештеләр, аралашып алдылар, тәннәрне язып разминка ясадылар. Тренерлар, судьялар фикер алышты. Ярышларны ачу тантанасында көрәшчеләрне Саба районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов сәламләде. Көрәшчеләргә гадел, матур җиңүләр теләде. Саба таңнары газетасының баш мөхәррире Рөстәм Исмәгыйлев турнирда осталар җиңәр һәм ул көрәшчеләребезгә тәҗрибә тупларга да ярдәм итәр
eder degan ishonishini bildirdi. Turnirning bosh hukmdori Dilus Zakirov soba kurashchilarining erishgan natijalari bilan oldagi belgilarga azirlik nishik borashag'i qo'yilgan maqsadlar bilan tanishtirdi. Tradision soba tangları prizine yarışlar o'tkarildi. Haligi beygide 115 kurashchi, bu endi undan ortiq komanda. Bek zo'r rahmat mana yerlik boshliqlarına, uyushma предприятияларga o'zlarining kurashchilarini borlab olib kelganlari uchun 115 kurashchi endi bu bek aybat son bir rayon uchun. Asaba rayonu kurashına kelganda biz endi 54 komanda arasında aytib o'tganimcha shu tantanasında reyting bor. Bu endi ulug'lar ham bolalar kurashini qo'shgandan so'ng kelib chiqa. Biz 8-o'rinda boramiz. Bizden üstleraganda Qozon, Şolli, Ziland klubu şekilli güçlü rayonlar var. Indi o'zi bir şekilli Osha Kukmaralar haliga bizga üstün. Mana biz indi mana haligini ochilishda da aytib ketdim. Şu %15 ning prizorlari bilan oldada shug'ullanib, bu bizning 15-17 yanvar kunlarında Olabuğa shaharida bo'lajak er-yigitlar arasındagi Tatariston birinchiligini soylab olу yarışlari bo'lib tura. Men o'ylayman, mana shu zalda tag'i da shug'ullanuvlarni davom etib Bek zo'r rahmat yetakchilarimizga tug'dirgan mumkinliklar uchun ham biz shu soba rayoni reytingini tag'inda o'sga ko'taruvda ish olib boramiz deb turaman. Bu yilgi turnirda 12 komanda qatnashdi. Avul yerliklari boshliqlari, uyushma yetakchilari o'zlari da kurash boshlangandan olib turnir tugallangancha kurashchilarga kuch berdilar. Qo'ybirlari o'zlari da bil olishdi. Sotish avul yerligida milliy kurashni populyarlashtiruv, kuchli kurashchilarni oshiqlav, ularning ustaliklarini orttiruv yo'nalishida ko'p ish olib boriladi. Ham bu tirishlikning natijasida bordi Sotish avul yerligi boshlig'i Foil Shafiqullin. Sotish avul yerligida o'mra yil sayin o'zimizning sobatanlar gazetasi o'tkazilishi kurashda to'liq sostavda qatnashib keladi. Bizning endi o'shlarga kelganda mana biz akirnab 5ta barsak, 4-o'rinda barsak, biz endi 2024-yilda, yilni deb aytasam keladi, 3-o'rinda qoldi. Ol endi bizning Sotish avul yerligida umuman Sotish avul yerligi bo'yicha o'z tarixida birinchi topqir Sotish avul yerligi sobatanlar gazetasida prizor bo'ldi. Endi bu mana bu kurash o'zimizning Sotish avul yerligida bek jaydirilgan. Men uchun deganda bizning o'zimizning kurash trenerimiz bor. U bizning Garayev Salovat Manuruli Sotish maktabida trener bo'lib shu bolalarni shuna shug'ullantiradi. Shular endi bizning mana shu Sotish avul yerligida kurashning boshlang'ichi u bizning elektr maktabimizda kelsa, shu endi bizning Yermalayev Ildaroviyda xizmati bor. Mana shuning shu Ildaroviy xizmati bilan endi bizning mana shular endi davom etib Salovat Garayev o'zimizning Sotish avul yerligi shunday darajalarga aytganimcha 2020-yilda 3-o'ringa olу natijasini erishdik biz. Beygining g'adil o'tuvi kurashchilarning motor kurash ko'rsatib, g'adil jinguvga erishuvlari turnirning darajasini tog'inda ko'taradi. Rayonimiz hukmdorlaridan tish hukmdorlik etuvda Kukmara, Bektov rayonlaridan da tajribali hukmdorlar ishladi. Kukmara rayoni Qubqovlindan kelgan hukmdor Tataristonning ot qozongan sport ustasi Minrahman Vaqqasov armiyada xizmat etib qaytgandan beri tug'an avlunda trenerlik ishini olib boradi. Avul molaylarini kishi yoshdan kurash sirlarini o'rgatuvni maqsad etib qo'yadi. Zo'r jinguvlarga yo'l kishi yoshdan solinadi deb hisobli yo'l. Mana ya'ni masalan er-yigitlardan avulda men avuldagina ishlayman, o'zimizning klubda ishlayman 91-yildan beri. Kurash kurashına yurmagan bir bola da yo'qdir deb bildim. 1-2 taqdir bo'lsa da kirib chiqqan bolalar bor, qiziqib bo'lsa kirib chiqqan bolalar butunisi kurashga kirgan, yurgan bolalar. Hozirgi vaqtga kelganda endi hozir legionerlar ko'p endi. Chunki Qozonning Ziland komandasi var, almatlar, Shollilar bek kuchli hozir. Shunga ko'ra, bo'lay rayonlarga kelganda endi biz ittashlar shularga Sobaga, Baltashga, shu tirada Severniy okrug bo'yicha yuridirik yarışqa degan shekilli hazırlığın bulmasa har birisinden qo'rqib kurashasan endi, hazırlık bo'lsa qo'rqmaysan endi shunga ko'ra. Yarışlar bek qiziq bordi. Bek tajribali, ulkanroq yoshdagi sportchilar bilan birga yoshlar da sinatmishi bil olishdilar. Beygi 11 o'lchov kategoriyasida bordi. Sotish komandasidan Iskandar Shamsiyevga o'z o'lchov kategoriyasida bek kuchli, tajribali kurashchilar bilan bil olishirga to'g'ri keldi. Ko'p yarışlarga boraman. O'sha Tataristonga borib qaytganman. O'sha kurashib yuribman. Maxsus harbiy operatsiyada qatnashib, yaralangandan so'ng tirnaklanib, sportga yangidan qaytgan rayondashlarimiz da kurash ko'lamida sinatmadi. Masalan, Temirchiqdan Lenur Bektemirov 60 kilogramga qadar o'lchov og'irlig'ida ikkinchi bo'ldi. Oliyazdan Ideal Davlatchin Ahmetov Kristian fermer xo'jaligi komandasi uchun ishg'ish yasadi. Bek yaxshi kurashadi, yoshlar bek qattiq kurashadi.
Sabah tаңнары газет призына өткен көрәш ярышында киренке мизгилләр дә булды. Андый вакытта жанатарларга да кызуга туры килде. Татарча көрәшкә гаиләләре белән гашык спортчылар да бар районда. Мәсәлән, быелгы турнирда Сабабаш авылыннан бер туган Габдрахмановлар чыгыш ясады. Бүгенге ярышта мин һәм абыем катнашабыз. Илфар абый 65-тә, мин 60-та. Көрәшкә мин инде 6 яшьтән бирле йөрим. Тренировкаларга йөрибез. Бик күп егетләр белән шөгыльләнәбез. Команда зачетына килсәк, беренче урында Тимершик авыл җирлеге, икенчедә Саба шәһәр җирлеге, өченчедә Иске Икшермә авыл җирлеге командасы. Авыл хуҗалыгы предприятиеләре арасында Әхмәтов крестьян фермер хуҗалыгы командасы беренче урында. Республика муниципаль районнары башлыклары Саба районында үткәрелгән бильярд уеннарында көч сынашты. Ярышлар 2 көн дәвам итте. Бу көннәрдә Саба районының Сабантуй күңел ачу комплексында муниципаль берәмлекләрдә эшләүчеләр арасында спартакиаданың бильярд ярышлары булып узды. Ярышлар 3 төркемгә бүленде. Беренче һәм икенче группага керүче районнарның башлыклары, аларның урынбасарлары, башкарма комитет җитәкчеләре арасындагы ярышлар Байлар Сабасында үтте. Республика шәһәрләре муниципаль хезмәткәрләре арасындагы уеннар 15 ноябрь көнне Казанда узачак. Әлеге ярышларның беренче көнендә 9 район җитәкчесе катнашты. Алар һәммәсе дә ярышларга хәзерлекле килүләре хакында әйттеләр. Бу турнир башланганнан бирле без инде үзенә күрле бер шундый нигә әйләндек. Аерым бер сообщество дигәндәй, күмәк хуҗалык сыман главалар белән ел буе күрешкәндә дә без аны сөйләшәбез. Син әзерләнәсеңдер инде, син ниндидер яңа ысуллар тапкансыңдыр дип әйтәм. Ул ниндидер бер безнең тормышка яңа бер кызыклы вакыйга булып килеп керде. Шуңа күрә көтеп алабыз. Менә күреп торасыз инде күп районнарның инде главалар үзләре килә алмаганнарына, кайдыр командировкада яки ялда булганнарына килмәде. Шуңа күрә бу турнирны көтеп алабыз. Чөнки инде ул ничәнче ел үткәч, хәзер аның үзенең бер күрә традициялары бар. Кемнең ничек уйнаганын да беләбез. Шаярышып, нитеп, менә шунда иң мөһиме инде аралашып, бер-беребез белән неформальная обстановка дигән сүз бар бит инде русча. Менә гадиләрчә шулай сөйләшеп, аралашып, бик матур итеп үткәрәбез. Сагынып киләбез. Шуңа күрә бик көтеп алабыз бу турнирны. Сез спортның тагын кайсы төрләргә шөгыльләнәсез? Мин инде актив тормыш алып барырга яратам. Мин йога белән шөгыльләнәм инде көндә сәгать ярым шөгыльләнәм иртән торып. Волейбол уйныйм, настольный теннис уйныйм, менә бильярд белән дә шөгыльләнәм. Шуңа күрә без инде безнең район инде муниципаль хезмәткәрләр арасында менә елда призерларда үткән елны без 2нче урын алдык. Аннан алда 1нче урын алдык. Менә шул ярышларда быел да шул алдынгы рәтендә барабыз. Менә ничек килеп чыгар. Өмет һәр вакыт беренчелектә инде беренче алырга. Әйе, ярышларның кайсында гына катнашсаң да, кешенең күңелен җиңү хисе биләп ала. Беренче урында Кайбыш муниципаль районы башлыгы Альберт Рахматуллин, икенче урында Мөслим муниципаль районы башлыгы Альберт Хожин, өченче урында Спас районыннан башкарма комитет җитәкчесе Михаил Широнов. Икенче көнне шушы залда икенче группага кергән район җитәкчеләре көч сынашты. Уеннар кызу барды. Өстәл өстендәге акшарга җаен белеп кенә бөтен техник таләпләренә туры китереп сугарга кирәк. Моның өчен бильярд белән шөгыльләнергә, аны дус итәргә кирәк шул. Беренче урында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Минханов, икенче урында Мамадыш муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Ришат Самигуллин, өченче урынны Сарман муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Фәндәс Вәлиевлар алды. Республикабызда спартакиада игълан ителде. Муниципалда хезмәт итүчеләрнең һәм инде ул эш бүлеккә бүленгән. Беренчесе шәһәрләр, икенчесе урта халык белән 30-дан 50-гә хәтле. Һәм инде бәләкәй районнар арасында инде безнең менә районыбызда бу бильярд буенча икенче һәм өченче группа кичкерәштеләр дип әйтергә кирәк бильярд буенча. Һәм инде кичә менә матур гына узып китте 3нче группаныкы. Һәм инде бүген 2нче группаныкы, һәм инде 15-дә шәһәрләрнеке Казан шәһәрендә булачак. Башта ул безнең бу ярышларыбыз 8 төрледән, менә бу өстәмә бильярд кертелде инде. Бunda униала глава, замглава һәм исполком. Шуларның арасында менә көч көрәшеп, матур гына уеннар уздырылды.
Муниципаль хезмәткәрләр катнашында спартакиада дәвам итә. Бу атна ахырында Сабаның Алтын туп спорт залында аларны мини-футбол ярышлары көтә. 11-12 ноябрь көннәрендә республика муниципаль хезмәткәрләренең мини-футбол буенча спартакиадасы булып узды. Муниципаль хезмәткәрләрнең мини-футбол уеннары Алтын туп һәм Саба урта мәктәбе спорт залларында үтте. 2 көн дәвам иткән бәйгедә 14 район командасы катнашты. Беренче уенда Саба белән Питрәч командалары очрашты. Уенның беренче минутында ук сабалылар гол кертүгә иреште. Аларның очрашуы Саба футболчыларына җиңү дә алып килде. Исәп 11-0. Икенче көнне Сабалылар Буа командасы белән уйнады. Беренче тайм нәтиҗәләренә килгәндә районыбыз командасы тарафыннан көндәшләрнең капкасына 2 гол кертелде. Икенче тайм Саба командасына яңадан 2 очко алып килде. Алар 4-0 исәбе белән әлеге уенда җиңү яулады. Барлык команда да көчле. Инде Аллаһка шөкер, тегелне без беренче урын алдык. Алдагы елларда призлы урыннарда калайык, 2-дә. Шуңа күрә инде тырышабыз, ничек булса да беренче урынны яуларга тырышабыз. Инде барлык көчебезне шу уенга куячакбыз. Футбол төре ул бер генә кеше уйнамый, анда команда. Шуңа күрә инде барлык команда үзебезнең егетләребезгә, үзебезнең командадагы иптәшләргә дип әйтик инде, алар исәбеннән, алар әйбәт пас чыгарып, шу голларга шул инде нәтиҗә. Ул минем голым гына түгел, барлыгы инде команданың көче куеп эшләнгән голларыбыз. Саба муниципаль районы бик зур рәхмәт. Шу яшка далга таба катнашып, матур итеп уйнарга Аллаһ Тәгалә ярдәмне шакландырмасын, матур гына уйныйк. 2 көн дәвам иткән әлеге уеннарда Күкмара уенчылары өстенлек итте. Нәтиҗәдә җиңү шатлыгы да Күкмара районыннан килгән уенчыларга насыйп булды. Икенче урынга Саба командасы урнашты, ә 3нче позицияны Мамадыш муниципаль хезмәткәрләре яулады. Бүгенгә әзерләнгән яңалык хәбәрләр менә шулар иде. Адна информацион тапшыруларын социаль челтәрдәге битләребездә карарга мөмкин. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, бүгенгә саубуллашабыз, үзебезне һәм якыннарыбызны саклыйк.